Яу кырдары күптән инде тынды. Яу эзләрен йылдар күмделәр. Шул кырдарда ятып калганнарны мәңге күммәс безнең күңелдәр. Сез кайдарда ятаһыгыз икән, ниндәй тупрак, ниндәй йирдәрдә? Кайтабыз дип киткәйнегез дә бит, кайтманыгыз туган илдәргә. Яу кырында туган иле өчен ир егеткә юкка авырмы? Йөрәктәрдә сезнең утлы кургаш күтәрүе әллә авырмы? Сез кайдарда ятаһыгыз икән, ниндәй тупрак, ниндәй йирдәрдә? Кайтабыз дип киткәйнегез дә бит, кайтманыгыз туган илдәргә. Яу кырдары күптән инде тынды. Шул кырдардан кайтмай калдыгыз. Үлемегез менән сез үлемһез, еңү булып кайтты даныгыз. Сез кайдарда ятаһыгыз икән, ниндәй тупрак, ниндәй йирдәрдә? Кайтабыз дип киткәйнегез дә бит, кайтманыгыз туган илдәргә. Күк йөҙөбеҙ һаят, балаларыбыҙ бәхетле булһын. Назар Наджми, 1918-1999 годы жизни. Народный поэт Республики Башкортостан, драматург, публицист, лауреат премии имени Максима Горького и Салавата Юлаева. В первые дни войны выступил по башкирскому радио со стихотворением «Фашизм разлетится в прах». Ушел на фронт с 3-го курса пединститута. Закончил войну в мае 1945 года в Берлине. Один из немногих писателей-фронтовиков, вошедший в Рейхстаг. Вернулся к творчеству лишь в конце войны, написав 17 стихотворений из фронтовой тетради. Награжден орденами Отечественной войны 2-й степени и Красной звезды.